Her şey üzü bir gımır. Tekniğedir ul bik kıska. Жылы, кыяшлы күнләргә тиенергә дә өлгермисең, узада китә. Саулармысыз, кадерле тамашачылар? Исәнмесез. Шуннан да бер карыйсың бар, икенче карыйсың юк. Шуңа күрә алда әле 3 ай җәй бар дигән уйларга алдана күрмәгез. Һәр җылы көннең матур, файдалы, күңелле итеп уздырырга тырышыгыз. Көне буена җитәрлек яхшы кайф теләп, манзара тапшыруын башлыйбыз. Сезне иҗат төркеме һәм алып баручылары Әдилә Сәфәрова, Айваз Сабиров, Кайнар сәламли. Ак Калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы Балташ районы белән берлектә зур утырыш үткәрә. Программа нинди чаралардан гыйбарәт, катнашучыларны нинди яңалыклар көтә? Әйдәгез, бу турыда бергәләп белеп үтик әле. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Мамадыш районының Тәкәнеш авылына булыр. Без сезнең белән бүген тагын бер тәмле ризык әзерләрбез. Тавык ите, ташкабак, сыр алдым, сахари, йомырка һәм сөт. Иң кирәге теләк. Мамадыш күп милләтле төбәк. Күпчелеген татарлар һәм руслар тәшкил итсә дә, Марый һәм удмуртлар урнашкан авыллар да бар. Төрле милләт вәкилләре яшәүче әлеге авыллар үзара аралашып урнашканнар. Алар әйтерсеңлә өзелмәс дуслык чылбырын тәшкил итәләр. Районның төньяк көнбатышында Яңа һәм Түбән Ыша исемле удмурт авыллар бар. Аларга иңнәрен куеп диярлек татарлар яшәгән. Югары, урта, Түбән Тәкәнеш авыллары урнашкан. Алдагы видеозмабыз нәкъ менә Тәкәнеш авылы тарихына багышланыр. Бу авылында мактанырлык табигаты, таулары, урманнары, елга-күлләре һәм эш сөйчән халкы бар. Бүген без Мамадыш районының Тәкәнеш авылында кунакта. Борынгы бабаларыбыз юкка гына бу урынны яшәү урыны итеп сайламаган. Тау ышыгында, инеш буенда, урманнар янында урнашкан Тәкәнеш авылы. Урнашу урыннарына карап авыл 3 өлешкә бүленгән. Түбән Тәкәнеш, Урта һәм Югары Тәкәнеш. Бу авылның исемен чыгышын картлар булай аңлата. Тау башыннан Текә иңеш аккан. Аны Текә иңеш дип атаганнар. Шушы иңешнең исемен авылга биргәннәр. Тарихи чанакларның кайберләре Тәкәнеш атамасын Болгар ыруындагы бер ир-ат исеме белән дә бәйли. Элек-электән Тәкәнеш халкы игенчелек, терлекчелек белән шөгыльләнгән. Тарихи чанакларга күз салсаң, Тәкәнештә бакыр шахталары да булган. 19 гасыр башларында Шәмсетдин исемле кешенең итек фабрикасы эшләп килгән. 19 гасырның ахырында Тәкәнеш Мамадыш өязе Петропавловск волостендә иң зур авыл була. 1926 елда Тәкәнеш район була. 1931 елда кыскартыла. Икенче тапкыр инде 1935 елда Кабат районга кайтарыла. 1938 елда 89 колхоз, 34 авыл советы була. Шушы елларда авылыбызга тош юллар салына. Күп еллар район статусында булу әлбәттә авылның сәнәгать үсешенә йогынты ясамыйча калмый. Нәкъ менә шушы елларда Тәкәнеш авылына таш юллар салына, административ биналар төзелә, завод, фабрикалар ачыла. Тәкәнеш урта мәктәбе, мәдәният йорты, 2 хастахана, яшәшә киптерү һәм май заводлары, кибетләр, кирпеч заводы, кашчылык фермалары төзелә. Кызганыч, әлеге оешмаларның күбесе 21 гасыр башында кыскартылуга дучар була. Әмма Тәкәнеш халкы югалып кала торганнардан түгел. Менә соңгы елларда инде авылларны саклап калу буенча бик күп кенә дәүләт программалары чыга бит инде. Безнең менә авыл җирлегебездә ул дәүләт программаларга инде халкыбыз безнең бик тырышып катнашырга тырышалар. Соңгы елларда менә монда үзебезнең Түбән Тәкәнеш авылында участковый пункт полиция салынып чыкты дәүләт программасы белән. Аннан соң ветеринарный фельдшерский пункт салынып чыкты. 2013 елда ул республикада беренчеләрдән булып. Аннан соң үзебезнең Түбән Тәкәнеш мәктәбендә капитальный ремонт уздырылды. Анда безнең 100дән артык укучыбыз укый әле бүген көндә. Аннан соң Лика участковый больница дип әйтәбез инде, аңа капитальный ремонт уздырылды. Авылның менә дигән мәктәбе, гөрләп торган мәдәният йорты, хастаханәсе, полиция участогы, янгын сүндерү идарәсе авыл халкына бүген дә хезмәт итүен дәвам итә.
Вакыт уза, авыл үзгәрә. Бары тыйганың искиткеч табигаты, биек таулары, тәмле сулы чишмәләре, җиләкле аланнары гына Тәкәнеш халкын сөендерүдән туктамый. Иң күп төрле ризыкны бәрәңгедән әзерләп була диләр. Миңа калса, таш кабакта бәрәңгедән бер дә калышмый. Кыймак, кайнатма, салат, төрле кабымлыклар. Чыннан да саны китсәң бик күп. Бүген аш-су остасы андан нинди ризык әзерләр икән? Бергәләп карыйк. Biz sizin bilen bugün tam bir temne rizq hazırlarız. Tavuk eti, taş kabak, sır aldım, sahari, yumurka, hem süt, en kiregi tilek. Bismillahirrahmanirrahim. İşimizni en birinci tavuk etinden başlayırız. Tavuk etin şunda kichkine tasmalarga böldüm. Hem indi şulay plyonka yardımında men onu tiyem. Etlerimizni biz tiydik. Hazır indi işlegini hazırlayız. Bizge şulay kabak gerek bulacak. Buştan oğabız. Şulay tavuk etlerin dizip çıgabız. Buruz sibemiz. Tuz sibip jiberemiz. Hem indi uğuştan olgan taş kabakını şulay biz üstüne koyabız. Şulay ezrekkine sır da salabız. Şulay süt salıp biz lizon yasıyız. Bizge hazır ol kirek bulur. Ana ezrek tuz sibip jiberemiz. Saharinamında salıp koyayım hele. İşlerge jengil bolsun. Hem indi biz hazır tavuk etinden rulet etip tiremiz. Mine şulay. Mine şulay rulet etip tiremiz de. En birinci biz yumurka lizonda öveleyimiz. Şulay. Hem sahari bilen öveleyimiz. Sahari bağında öveleyimiz de tabağa koyabız. Şulay üstüne mayıs sibip jiberemiz. Mişimiz 80 gradusda kızılıkta tıra. Hazır indi biz onu mişke koyabız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a tapşırdık. Studiyamızga temliyizler çağırıp bizning tavuk etimiz hazır buldu. Mine şunday yol altın su tizke kirip pişti. Mine şulay. Mine sizge kürsatayım hele mine nişik motor. Tabanga indi şulay yeşil temletkişler koyuk. Mine hürmetli dostlarım, tavuk etinden şunday temli rizq hazırladık. Aşlarınız temli bulsun. Allah Teala sizge isenlik, sağlık versin. Үткәннәрне барлап, туган җирне зурлап киләчәккә күпер салабыз. Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы эшчәнлеген әнә шундый шигар белән тасвирлап булыр иде. Күптән түгел оешманың республиканың Балташ районында утырышы узды. Шарадан безнең репортаж. Ак калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы Балташ районы белән берлектә зур утырыш үткәрә. Программа нинди чаралардан гыйбарәт, катнашучыларны нинди яңалыклар көтә? Әйдәгез бу турыда бергәләп белеп үтигәле. Балташ җирлегендә Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасының үткәннәрне барлап, туган җирне зурлап киләчәккә күпер салабыз исемле күчмә утырышы узды. Әлеге чарада Татарстан һәм Россия регионнарыннан 100дән артык вәкил катнашты. Чара кысаларында Ак калфаклылар Балташ районы авылларында булдылар. Андагы табигать ямьлелегенә генә түгел, авыл кешеләренең үз куллары белән тудырган матурлыгына да сокланып кайттылар.
Аллаға шүкір күрсәтергә ибребез бар. Фикер шулай ук инде уртаклашырга да булган тәҗрибәбезне күрсәтергә дә мөмкинчелегебез бар. Сөенеп әйтәм, моның нигезе бар. Нигез булмаса, һәм инде ул нигезне булдырылмаган булса, һәм хәзерге вакытта безнең район башлыгы, район башкарма комитеты җитәкчесе һөнәрле, тырыш халкының bir сәгать шуңына түгел, системалар рәвештә хезмәт кую нәтиҗәсендә бүгенге көндә Аллаһка шөкер авылларыбыз бар, матур гына хезмәт куялар. Туган җир, туган тел, төп нигез, гырыф-гадәт, йола кебек төшенчәләрне нәкъ менә әлеге район берләштерә. Без аларны Карилә авылында гомер итүче Камаловлар гаиләсе эшчәнлеге, күп балалы Галиевлар гаиләсе, дөнья чемпионы Чулпан Габделганиева һәм шәҗәрәләр ясаучы Гөлсем Миннибаева үрнәгендә күрдек. Алар үзләренең тәрбияви ягы, гаиләгә карашы белән сөйләмдә генә түгел, эш гамәлләре белән дә авылның йөзе. Biz bugün gündə 10 bala indi, Allah'a şükür. 6 malay, 4 kız, Allah'a şükür. Qonaqlarga kileler, şembe yollarda, birge motor ittirip, garmonlarda oynap, көңілле yol itip, әнинең көңілләрен ашып, birge motor ittirip yaşayız. 2013'te planını alıp, 14'te stanoklanıp kayttım. Şol stanoklanıp kaytkandan soň şugullanma başlap, әле вакытта водостокны ясыйдырым. Команда исте салауыз жигите килеп, әйтә миңа турба ясап кара әлмөрҗәте басы диде. Шул турбаны ясап карадык, шатты, и шуннан бирле менә основной шул ике төрле ни белән барабыз инде Махут и водосток менә. Киләсе тукталыш тау астына урнашкан Ор авылына булды. Биредә ак калфаклылар ана һәйкәленә чәчәк салдылар. Әнкәйләргә якты йолдызлардан я кояштан һәйкәл салырлык дигән җылы сүзләр нәкъ менә әлеге авылга туры килә. Шараның дастаннарда милләт язмышы дигән өлеше Шутай авылы мәдәният йортында узды. Әлеге җирлектә тырыш халык яши. Алар һәрбер эшне сәнгать дип күрә. Шуның белән авылны тагын да ямлиләр. Шушы авылның ханымнары үзләренең кул эшләрен тәкъдим иттеләр. Кемдер бик матур курчаклар ясый, кемдер чигә, кемдер пешерә. Җыенда катнашучылар авылда калып та һөнәрле булып була икән дигән нәтиҗә ясадылар. Гаҗәеп булдыклы кешеләрне барлап күреп, авыллар яшәеше менә ничек булырга тиеш. Менә шул нисбәттән без бүген монда Балташ җирлеге буенча сәяхәт кылабыз. Хәзер Шутай авылында без, Шутай авылының җирлеге, хуҗалыгы, нинди булдыклы хуҗалык, нинди монда социаль объектлар төзелгән. Булдыклылыгы белән танылган якташлары булган җирләрдә авыллар яши, авыллар зурая, балалар саны арта. Балташ җирлеге моңа мисал булып тора. Район халкы тырыш, уңган, булган, оста, ачык күңелле, кунакчыл булулары белән дан тота. Балташка инде без 8нче тапкыр киләбез. Шулай булса да, килгән саен яңалыклар, үзгәрешләр күрәбез, дип рәхмәт сүзләре җиткерде Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров. Табигатьнең матур урынында зөя буенда урнашкан ул зур Үтәк авылы. Аның 8 гасырга якын тарихы бар. 1236 елда Бирегә шәһри Болгар җимерелгәннән соң Үтәгән исемле кеше килеп утыргандай. Җирлек зур базарлары, ярминкәләре белән тире катанылган. Сәүдәгәрлек, игенчелек, терлекчелек белән шөгыльләнгән авыл зурайып шәһәрчеккә әйләнә һәм Городище дип атала башлый. Узган тапшыруда авылның тарихы белән танышкан идек, бүген авылның мәчете турында видео язма тәкъдим итәбез. Розалия апа Зур Үтәк авылында, Городищеда гомер итә. Озак еллар мәдәният йортында эшләгән. Авыл тарихын барлауда аның да өлеше зур. Клубта эшләгән чагында безгә клуб колхоз тарихын язарга, авыл тарихын язарга дип бергәннәр, альбом төзедек. Менә шунда йортлардан сорап йөргәндә, әби бабайлар, "Эй кызым, бу бала бик борынгы авыл бит бу, бик борынгыдан килгән, аның шәһәрчек булган бит ул" дип сөйләгәннән соң, кызыксыну шуннан башланды. Һәм мин сорашып, әкрен-әкрен генә һәммәсеннән шул тарихны шуннан башланды. Авылның шуннан да төзелеше бик борынгыдан башланган икән бит. Безнең галимнәр килеп 1925 елда монда эзләнгәннәр, шәһәрчекнең калдыкларын, ниләрен, хәрабәләрен тапканнар, ондан калган яшәү әйберләрен тапканнар дип языла тарихта. Безгә ул авылның үткәне,
тарихы турында нәқ тарихчылар кебек җентекләп сөйләде. Оны городище дип атыйлар, шәһәрчек дип. Оның бик зур базарлары була. Ул базарлардан нәрсә генә сатылмый, тирәҗәк авыллардан бөтен әйберне, нинди тормыш кирәк ярак әйбере бар, барсында шушы базарда саталар. Бөтен нәрсә белән игенчелек белән шөгыльләнәләр, җында теткәннәр, тире белән дә шөгыльләнгәннәр, бөтен нәрсә белән кулларыннан нинди эш кирәк авыл җирендә барсы белән дә шөгыльләнгәннәр. Бөтен әйберне сатканнар да, икмәктер, нидер, пешәндер, балык рәтләре дә булган анда, балык та күп итеп сала җәтмәләр дә, була кирәк җараклар да, барысы да булган. Әңгәмәбез акрынлап кына авылның бүгенге тормышына күчте. Узган ел авылда җыйнак кына мәчет төзеп куйганнар. Менә шушы мәчет урынында безнең иске мәчет иде. Ул мәчет 1882 елны салынган була. Шул мәчет янына ук аның мәдрәсәсе салына. Безгә билгеле булганча 1909 елда мәдрәсәдә 55 ир бала, 35 кыз бала укыган. Менә 139 ел торганнан соң ул мәчет сүтелде. Мәчетнең манарасы 1939 елда төшерелә, һәм шуннан соң инде ул төрле хезмәт итә халыкка. Шактый гына 50-40 еллап клуб булып тора. Менә инде аның урында безнең хәзер мәчет. Авыл халкы мәчетле буласы иде дип җөрибез. Җирделәрендә Аллага шөкер, менә 20-нче елда мәхәллә белән киңәшеп, Хәмид хәзрәт тә килде, муллалар да килеп, мәчет төзергә дип шулай сөйләшенде. Бу мәчетне төзергә, субханалла, күз тимәсен, спонсор юк, авыл халкы белән булып чыгарбыз микән дип киңәшкәннән соң, белдерү язганнан соң, халык ничек кенә бөтенесе акча бирә башлады. Катышмаган кеше калмады. Оныкларга хәтле бөтенесе һәр бер җорттан бер кеше дә bütün семьясы белән. Аннан соң bütün авыл тирәҗәк мәчетләре бирде. Силендул мәчетләре дә бирде бит инде. Бик катымында өмәләр күп булды инде. Бик каты эш күп булды. Авыл халкы һәммәсе авыл халкы кеше белән, өмәләр белән. Мәчетне төзелешенә бик күп ярдәм, bütün бураларын буратып, алып кайтып, техникасы белән эшләтеп йөрүче Фәрит Зиятдинов Нурлаттан. Халык канапет етергә дә, өергә дә, ергә дә bütün эшкә халык. Искиткеч авылның рәхмәт кенә авыл халкына. Менә шундый якты, игелекле, ярдәмчел кешеләр яши биредә. Укытучылар һәм педагоглар елында республикабызның алдынгы мөгаллимнәре, галимнәре белән әңгәмәләр сериясын дәвам итәбез. Бездә бүген кунакта, менә башка тапшырулардан аермалы буларак, яшь галим, укытучы, биолог аспирант егетебез Айзирәк Садыков. Айзирәк, хәерле көн. Исәнмесез? Танышыйк, Айзирәк. Әйтәм бит, ни өчен башка тапшырулардан аермалы буларак дим, чөнки монда гадәттә улы, инде тәҗрибәле укытучылар килеп, әле хәтта лаеклы ялдагы укытучылар килеп, үзенең үткән тормышлар турында сөйли. Синең әле барысы да алда. Әйдә танышыйк. Кайсы яктан син? Гомумән нинди үз өлкәң белән тагы да якынрак таныштыр? Мин тумышым белән Татарстаныбызның нәкъ үзәгендә урнашкан матур табигатьле Чистай районы Мөслим авылыннан. Бу авылда инде минем матур балачагым, мәктәп елларым үтте. Һәм моннан нәкъ 10 ел элек, менә шушы көннәрдә генә 10 ел булды. Мин инде бу мәктәпне тәмамлап, Мөслим авылы урта мәктәбен тәмамлап, иң югары балаларга бердәм дәүләт имтиханнарын тапшырып, югары белем алу, профессиональ белем алу теләге белән мәркәзебез Казанга килгән идем. Һәм инде Казанда мине Казан федераль университеты каршы алды. Кылаҗаев. Кылаҗаев. Һәм биредә фәнни эшчәнлек өчен зур ишекләр, зур тәрәзәләр ачылды дип әйтер идем. Мөмкинлекләр ачылды. Университетны беләбез инде, ул белем алу үзәге генә түгел, төбәгебездән дә читтә дә танылган фәнни тикшеренү үзәге дә булып тора. Шуңа күрә инде менә бүгенге көндә мин 10нчы ел белем алу белән бер рәттән фәнни тикшеренү эзләнү эшләрендә университет стеналарында дәвам итәм. Нәкъ җырлык әле тапшыруына килгән катнашучы кебек сөйләп бирде Айзирәк үзе турында. Ни өчен нәкъ биология һәм биологияның кайсы өлкәсенә сез тирәнтен киреп киттегез? Табигатькә мәхәббәт инде ул гаиләдән киләдер, ничектер тумыштан бирелә торгандыр, табигый объектларга, тере организмнарга. Монда беренче чиратта авылымның гүзәл табигатын искә төшерәсем килә, елгаларын, күлләрен, урманнарын, кырларын, болыннарын, әйтик, шулай бит. Чөнки кичкенәдән инде гаилә белән
бәлки үзем, иптәшләрем белән табигатькә ничектер якын булганмындыр. Шулай ук табигатьтә менә ни өчен шулай икән, ни өчен кошлар оча икән, мәсәлән, башка хайваннар очмый икән, ни өчен булары анда, булары монда яши икән, ни өчен теге яки бу закончалыклар күзәтелә икән, шушындай бик кызыклы, бик күп соклану гына түгел, күп кешенең бит соклану белән шикләнә. Матур, рәхәт, әсендә әле соклану катнаш сорау. Ни өчен, кайдан, ничек шулай? Бик дөрес, шундай күп санда сораулар кытыклап торды ишемне. Буларны өйрәнү теләге инде һәм әйткән Казан университетыбызның гыйльми шундай фәнни мөмкинлекләре бер-берсен компенсацияләде дисәк тә була. Һәм бүгенге көндә дә мин шундай табигатьне өйрәнүне дәвам итәм. Нинди темага багышланган сезнең менә бу өйрәнүләр? Университетка килеп эләккәннән соң инде 2нче курста минем төп белемем педагог белеме, укытучы, биология һәм химия укытучысы белеме. Һәм 3нче курска җиткәннән соң профиль сайлау мөмкинлеге тугач, мин иң беренче булып зоология һәм гомуми биология кафедрасына беркетелгән идем. Биредә хайваннар, демәк зоология хайваннар кафедрасы инде шулай бит. Биредә мине бик кызыктырды бөҗәкләр дөньясы. Беренче тикшерүләрем шуңа багышланган иде минем. Бөҗәкләрне өйрәнү генә түгел, аларның шулай табигатьтә урнашу, таралу, үрчү үзенчәлекләрен, аларның әһәмиятен өйрәндем мин. Бүгенге көндә инде бераз башка юнәлешкә, кеше сәламәтлеге белән бәйле юнәлештә эшлим. Тирәнтен җавап бирдең син дөресен әйткән Гайзирәк, чөнки менә миңа һәрвакыт кызык иде. Яшь галим нәрсә белән мотивацияләнә, бигрәк тә менә аларны кызыксынтыгы бүгенге көндә алар өчен тренд булмаган өлкәләр. Менә әйтик, мәсәлән, яшь галим дигәч мин күзәтә китерәм. IT өлкәләр, интернет, ә монда биология, зоология, мин әле яшь биологларын, зоологларын күргәнем юк иде. Лабораториядә микроскоп белән утырасың һәм менә балалар ягына чыгып белем бирәсең. Менә бу икесе ике яссылыктагы эш, менә балалар белән мөгамәләдә сезгә нәрсә ярдәм итә? Булар берсен-берсе тулыландыра гына дип әйтер идем. Чөнки үзең кызыксынмаган, үзең тикшермәгән, өйрәнмәгән мәгълүматны бары тик теге китаптан өйрәнгән мәгълүматны гына тапшыру балаларга да кызыклы булмас иде. Бу фәнни эшчәнлекнең нәтиҗәсе, фәнни эшчәнлек вакытында алган төрле тәҗрибәләрне мин балаларга да тапшырырга тырышам. Бүгенге көндә данлыклы Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче татар гимназиясендә балаларга биология дәресләре укытам. Бу урында гимназиябез хакында да берничә сүз әйтеп үтәсем килә минем. Гимназиябез фәнни мәгариф үзәге статусына ия булган уку йорты. Безнең инде барлык фәннәрне бары тик татар телендә укытуыбыз бер горурлыгыбыз булса, укучыларыбызның бердәм дәүләт имтиханнарында, олимпиадаларда зур, иң югары нәтиҗәләр күрсәтүе икенче горурлыгыбыз. Бу уңышларның барысында мин гимназиябезнең директоры Гайнуллин Рамил Рәшит улы, шулай ук җитәкчелегебез, коллективыбызның тырыш, шушындай юнәлешле хезмәтенең нәтиҗәсе итеп күрәм. Бүгенге көндә дә шушындай данлыклы коллективта эшләвем һәм дә киләчәктә инде татар зыялылары булачак. Бүгенге көндә лаеклы рәвештә горур атлаучы, киләчәккә шушындай горур ныклы адымнар белән киләчәккә атлап баручы татар балалары тәрбияләвем белән бик тә горурланам. Син Айзирәк, син биология, зоология дип безнең бераз гына бутамыйсың, син татар теле укытучысы түгелме анда инде? Юк, сөйләвеңә карап, шактый филологик нигезеңне тамырыңда сизәбез. Тагын бер сорау, мөмкин булса, Әдиләнең соңгы сорауы бар, ләкин аңарчы мине кызыксындырган сорау бар. Бүгенге көндә фәнни эшчәнлегең, менә аспирант идең бит, нинди эшне әзерлисең, бәлки кандидатлыкка нинди эш якларга торасың? Кыскача гына. Төп белемем минем педагогик белем, әйттем, укытучы белеме. Ләкин магистратура һәм аспирантура кысаларында мине менә бу ни өчен, ничек икән, менә шундый тикшеренү сораулары кеше сәламәтлеге саклау кафедрасына алып килде. Биредә мин йөрәк эшчәнлеге регуляциясын өйрәнәм, чөнки төрле статистик мәгълүматларга нинди генә мәгълүматларга карасак та, иң беренче урында авыраучылар, үлемнәр саны буенча да, иң кискен үсеш алып китү буенча да, һәм шулай ук яшьме, картмы, шуңа карамыйча үсеш алучы авырулар арасында иң беренче чиратта йөрәк авырулары тора. Чөнки нәкъ менә йөрәк кан әйләнеше системасы кеше организмына тәэсир итүче, тышкы тирәлектән тәэсир итүче һәм организмның эчке тирәлегендә булган барлык факторларга иң сизгер тәэсир итүче система йөрәк кан әйләнеше. Безнең яшәү рәвешебез инде бүгенге көндә ни кызганыч, шушындай тискәре факторларга бихисап, тискәре факторларга бай, шуңа күрә бик актуаль тема. Ахыр чиктә, Айзирәк, сорау, менә бу фәнни эшчәнлегенең темасы нинди? Темасы йөрәк күзәнәкләренә теге яки бу дару препаратларының йогынтысын өйрәнәбез. Менә шуны ишетәсе килгән иде минем. Һәм остазыгызны да телгә алсак. Каюм Насирның сүзләре искә төшә. Һәр гыйлемгә бер остаз кирәк, шуңа күрә
мәктәбемне атап үткән идем. Мәктәптә мөмкинлектән файдаланып беренче укытучыларымны, сыйныф җитәкчемне әйтәсем килә. Беренче укытучым Масарова Гөлсинә Әхмәт кызына мин бик тә рәхмәтле. Чөнки кулыннан тотып яздырган кешегә үзем укытучы буларак рәхмәт әйтмәсәм, бу дөрес булмас, шулай бит. Аннан соң югары сыйныфларда сыйныф җитәкчем Прокофьева Энҗи Камил кызына, бүгенге көндә инде фәнни җитәкчем танылган галим физиолог, шулай ук профессор, биология фәннәре докторы Нәфисә Илгиз кызы Зияддинова. Инде бу кафедрабызда, кеше сәламәтлеге саклау кафедрасында бу җитәкчелекне, бу эшчәнлекне җитәкли безнең кафедра мөдиребез, шулай ук медицина фәннәре докторы, Россия Федерациясе югары мәктәбенең атказанган хезмәткәре профессор Зефиров Тимур Львович. Азирәк күзләрегез янып тора, без инде моны күрәбез һәм сезгә тулы әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт әйтәбез. Кунагыбыз яшь галим, укытучы, биолог Азирәк Садыков белән сабулашып, тапшыруны дәвам итәбез. Кострома өлкәсенең Гали шәһәрендә дә балык бистәсе бар икән. Рыбинск шәһәре дә 1777 елга кадәр шулай аталган. Санкт-Петербургның Рыбацк районының да тарихи исеме балык бистәсе. Әмма без үзебезнең балык бистәсенә искиткеч табигать кочагында, Шулман яры буенда урнашкан районга юл алырбыз. Шулман елгасы яр буе. Кемнән генә сорама, балык бистәсенең иң күренекле урыны итеп нәкъ шушы җирне атыйлар. Элекке вакытта биредә данлыклы балык бистәсе пристане урнашкан була. Ул районның тормышында зур әһәмияткә ия. Бош калабыз Казаннан балык бистәсенә коры җир аша автомобиль юлы ачылу сәбәпле пристаньга ихтыяҗ калмый. Бүген әлеге урынны күпләр танымас. 2016 елда ул һәркемнең күңеленә хуш килерлек итеп яңартылган яр буе. Улларның да, яшьләрнең дә яраткан ял итү урыны итеп үзгәртелә. Ләкин гомерләре балык бистәсендә үткән кешеләрнең хәтерендә ул барыбер пристань булып сакланачак. Аның белән бәйле истәлекләр йомгагы да шушында килеп тоташа. Без дә Флора Пасафина белән Шулман буенда йөреп хатирәләрне барладык. Элек монда Агыйдел пароходларына кадәр Казанга баручы керәдерие. Казаннан башта инде пароходлар булдылар. Ул вакытта бит әле бик көньяк яшелчәләре, көньяк җимешләре бик килмидерие авылларга, ерак авылларга. Менә пароходта инде халык Сабантуйга килгән шикелле ял пароходын карарга төшәләр. Коробкасы белән помидорлар, кыярлар, главное, 2 култыкка 2 арбуз кыстырып менәдер һәр кем. Шулай итеп, ничек дип әйтим инде. Менә аннары китте метеорлар, ракеталар. Үзгәрешләр кичерүгә карамастан, әлеге урын балык бистәләренең генә түгел, бистә кунакларының да яраткан урыны булып кала бирә. Моның сыры аның искиткеч табигать кочагында урнашуында. Флора истәлекләренә карасак, 1970 еллар уртасында Кисловодскига ял итәргә килгән Перем һәм Кемерово кунаклары ул чакта балык бистәсен Шулман буенда яшеллеккә күмелеп утырган авыл итеп тасвирлый. Александр Николаевна инде сөйләде, үзенең иптәше, тормыш иптәше, ял пароходы капитаны булганлыгын, Камыны Агыйделгә кадәр, Казаннан алып Агыйделгә кадәр барып җитеп, шулай әйләнеп кайтадырык, 3 ай гел пароходта йөридерем дип сөйләде дә. Бер күпмедер вакыт үткәч бер әйтә: "Флора, мин бит синең балык бистәсе авылыңны беләм. Мин аның урамнары буйлап, столовыйга менеп чәй бул дип тәшем белән." Шулман елгасы яр буе чын илһам чыганагы. Кадир Сибгатуллинның Кама ярларынан излим сине, дулкын өсләрендә күләгән, мәхәббәтне юк диюче булса, андый кеше сине күрмәгән дигән шигъри юллары, танылган Кама буе туган як җыры, Гомәр Бәшировның Намус романы идеясе нәкъ шушында тумаган дип кем әйтә алыр? Бу урын яшьләргә менә дигән ял урыны булды хәзер. Әнә күрәсезме, балалар площадкасы бар. Минем 3 правнук бар. Икесенең әтиләре, әниләре атнага бер мәртәбә шушы, алар ерак торалар инде. Зур бит инде хәзер балык бистәсе. Шушында алып төшәләр, детский площадкада уйнатырга балаларына. Балалар, әнә күрәсез, монда да балалар, тегендә дә балалар, әнә кешеләр утыралар, ял итәләр. Шәһәрдән кайткан кешеләр дә бик гаҗәпләнәләр. Мондый матур җир балык бистәсендә бардыр дип уйламыйдыр дип әйтүчеләре дә. Балык бистәсендә яңартылган Шулман елгасы яр буе район күркә. Бирегә килеп, һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба, рәхәтләнеп табигать һәм Шулман белән серләшә ала.
Milli oyun құраллары исемлегенә күз салсаң, ниләр генә юганда. Һәм без моң сандыгы сәхифәсендә атна сайын алар белән берәм-берәм танышып та барабыз. Алай гына да түгел, шул oyun коралының тавышын да ишетәбез. Исәнмесез, хөрмәтле моң яратучы, халык иҗатын һәм музыка oyun коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Бүген моң сандыгында без Top Shore исемле Алтай халык музыка oyun коралы турында сөйләшербез. Top Shore ул кыллы oyun коралы, ике кылдан тора, һәм дә инде Алтай халкының бик борынгы традицион oyun коралы санала. Бер-ике сүз әйтеп китим. Аның формасы яфракка охшаган бу oyun коралы, һәм бу oyun коралы тере oyun коралы дип санала. Инде әгәр легендаларга калганда, легендада шулай итеп сөйләнелә. Бик борынгы дәверләрдә, без беләбез, төрки халыклар Алтайдан килеп чыккан дигән шундый сүз бар, галимнәр сөйлиләр. Дөнья яралган чакта беренче кешеләр килеп чыга. Һәм беренче кешеләр бик аз булалар, кеше халык саны күп булмый. Шул вакытта бер ир-ат тайгада адаша һәм кая барырга белмичә ул үзенә шалаш кыкыра. Шалашта яшәгәндә, йоклаганда ул төш күрә. Кемдер әйтә аңа: "Тор һәм Top Shore дигән oyun коралын уйлап чыгар да, һәм Алтайны данла, Алтай турында сөйлә, Алтай турында җырла, эпос җырла" дип әйтелә. Шуннан да егет тора, ул әрбәт агачыннан Top Shore исемле oyun коралы ясый. Ләкин аңа әйтелә: "Бу oyun коралын кисергә ярамый, бары тик чыгып, казып, тулы бер агач кисәгеннән кәүсәсенә oyun коралы ясарга кирәк" ди. Шуннан да шулай эшли, атның ялыннан тарттыра, атның ялыннан ясый, бу шуннан да тере oyun коралы санала. Һәм дә инде ул oyun коралын ясагач, ул Алтайга дан җырлый. Менә шулай килеп чыга легендалар буенча бу oyun коралы. Алтай безнең күп кенә төрки халыкларының якын тугандаш oyun коралы. Ул безнең думбра белән якын oyun коралы. Шулай ук башка халыкларның Top Shore, я дутар oyun коралы, я комуз кыргызларның мәсәлән, алар барысы да якын тугандаш oyun кораллары. Инде кичкенә мәгълүмат әйтеп китәсем килә, әле безнең күптән түгел генә Казаныбызда, Пирамида концерт залында Шәрык базары дип исемләгән беренче фестиваль узды. Бу фестиваль ике өлештән торды һәм анда 9 илдән төрле төрки халыклар катнашты, төрки ансамбльләр катнашты, этно-төркемнәр катнашты. Безнең Россиядән генә 12 халык катнашты, 12 республика һәм 12 төбәк булды. Бик кызыклы чара булды. Киләчәктә ала бирсә, бездә кабатларыбыз дип ышанып калабыз. Бу фестивальнең оештыручысы Рашид Вагапов фонды булды. Инде мин тәкъдим итәсем килә шушы фестивальдә катнашкан кайбер музыкантларны. Алар Top Shore'да уйнап күрсәттеләр һәм бүген дә бездә кунакта ул музыкантлар. Бу музыкантлар Алтай республикасыннан килделәр безгә. Шуну коллективы солистлары Хурмат Куркаев һәм Амаду Терешев. Алар колледж студентлары, бик талантлы музыкантлар һәм безгә алар Top Shore'да уйнап күрсәтерләр. Егетләр, рәхим итегез.
Шуннан да уен коралы хәрәкәтне хәтерләтә, шулай бит ат чабышын хәтерләтә. Егетләр бик булдыралар, үзләренең традицион культураларын безгә җиткерәләр. Һәм дә инде менә шундый фестивальләр булганда аралашу бара. Без аларга үзебезнең мәдәниятне күрсәтәбез, алар безгә күрсәтә. Менә шуның белән безнең илдә байлык күрсәтелә. Үзебезнең милли материал булмаган байлыкны ныгытыйк, бергәләп аралашыйк. Тамашачылар, шуның белән 1000 сандыгы сәхифәсе төгәллимен, киләсе очрашулар кадәр. Исән сау булыгыз. 20 ел дәвамында Яңа ғасыр телерадио компаниясы үсә һәм ныгый. Тамашачыларны һәм тыңлаучыларны кызыклы проектлар, яңа жанрдагы тапшырулар белән куандырып тора. Бу еллар республика тормышында нинди вакыйгалар белән истә калган икән? Алдагы сәхифәдә бергәләп күзәтик. 20 ел Яңа ғасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2013 елның 8 июнендә Казанда Төрки халыкларының Нәүрүз театр фестивале уңайыннан беренче театраль белем бирү форумы булып узды. Тагын 7 елдан Түбән Кама шәһәрендә Казачий круг 2017 казак җырлары ярышының финалы үткәрелде. 2020 елның бу көннәрендә Татарстан урамындагы 64-нче йорт фасадында дөньяның иң зур муралы ясалды. Анда Габдулла Тукай сурәте төшерелгән. Кайыннар арасына, кайыннар янына кереп киттең сиегер. Кайын яфрагы җыярга, чөнки аның файдасы бик күп. Алдагы видеозмада сезнең белән дә бүлешербез. Кайынның файдасы турында халыкта түбәндәге гыйбарә яши. Кайынның 4 файдасы бар. Беренчесе җирне яктырту, икенчесе тавышны басу, Üçüncüsü авыртуны җиңеләйтү, дүртенчесе чисталык саклау. Элекеге илләрдә бердән-бер яктылык чыганагы булып кайын чыраларын кулланганнар. Арба тәгәрмәчләре шыгырдавын кайын дигете белән майлап туктатканнар. Чисталык саклауда кайын себеркесенә тиңнәр юк. Әүрү кешене сихәтләндерү өчен кайынның һәр өлеше менә дигән дәва чыганагы булып санала. Яш кайын яфраклары җыярга яратабыз. Чөнки монда ялкынсынуга каршы бик файдалы матдәләр тупланган. Мин аны шулай менә мясорубкадан ваклап, биткә маска ясарга яратам. Яки төнәтеп, чәчләрне чайкарга бик файдалы. Битне дымландыру өчен, яшәртү өчен, бит тиресен яхшырту өчен шушы мясорубкадан чыккан вакланган бер кала кайын яфрагын, бер-ике кала кайын яфрагын салабыз. Һәм зәйтүн майын берәр аш калага. Зәйтүн майы урынына кокос майын салсак та ярый. Әгәр дә битегез майлырак икән, бу чиракта кефир салырга була. Һәм бер чәй калагы сулы ярмасы аны салам. Яки сулыны вакларга була. Масканы биткә сылаганчы иң мөһим этап ул битне чистарту. Берәр нинди чистарта торган гель белән битне юарга була, яки менә шундый тоник белән чистартырга була. Медицина тикшерүләре күрсәткәнчә, 3 атна буе көнгә бер тапкыр булса да бер стакан кайын яфрагыннан ясалган төнәтмәне куллану хәлсезлек, авитаминозны бетерә икән. Сау сәламәт һәм матур булыгыз. Җәйнең яме кояшлы көннәрдә, чәчәкле болыннарда, җиләкле аланнарда әлбәттә ки. Килешәм, бу исемлекне әле озак итеп дәвам итәргә мөмкин булыр иде, ә без чәчәкләргә тукталырга булдык.
Манзара үзешен қонақхана белән дәвам итә. Җәмгыятебез нинди генә үсеш юллары аша узмасын, һәр вакыт кайгыртуга мохтаҗ кешеләр бар. Аларны дәүләт яклауы социаль хезмәткәрләрдән башка мөмкин булмас иде. Бу олы вазифаны башкаручыларның бүген һөнәри бәйрәмнәре. Шуңайдан студиябезгә кунакка Татарстан Республикасы хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипованы чакырдык. Эльмира Амировна, исәнмесез? Исәнмесез. Иң әүвәл сезне бәйрәм белән тәбрикләп үтәсебез килә. Рәхмәт бик зур. Социаль хезмәткәрләр көне Россиядә инде 20 елдан артык билгеләп үтелә, әмма бу бәйрәмнең тарихы күпкә иртәрәк башланган бит, дөресме? Дөрестә, социаль хезмәткәрләрнең һөнәр бәйрәменең тарихы бик озын. Әле Петр I булган патша вакытында указ нигезендә һәр 10 авырый торган кешеләргә бер сау-сәламәт кеше каралган. Һәм ул кеше инде менә шул 10 авырый торган кешеләрне карарга тиеш, һәм аңар ниндидер акча да түләнгән. Безнең вакытта инде безнең президентыбыз Владимир Владимирович Путин нигезендә 2000 елдан алып 8 июнь социаль хезмәткәрләрнең һөнәр бәйрәме булып билгеләнгән. Һәм без инде ел сайын аны алып барабыз бу бәйрәмне. Һәм республика халкына ничә белгеч хезмәт күрсәтә бүгенге көндә? Бик зур армия, 9600 кеше, һәм алар социаль хезмәтне 1,5 миллион кешегә күрсәтәләр. Алар арасында 1,2 миллион кеше төрле социаль ташламалар алалар, льготалар, пособиялар, алар арасында инвалид, өлкән кешеләр, күп балалы гаиләләр. Һәм инде шул вакытта 20 меңгә якын кеше бүгенге көндә иде аларга социаль хезмәткәрләр игә килеп, аларга төрле хезмәт күрсәтәләр һәм ярдәм. Безнең республикабызда 114 төрле социаль учреждениялар эшләп бара. Алар арасында ятим калган балалар өчен приютлар, реабилитация үзәкләре инвалидлар өчен, өлкән кешеләр өчен һәм инде кызганычка каршы ялгыз калган өлкән кешеләр өчен шулай ук аерым йортлар да бар. Әйе. Белүебезчә, күп кенә хезмәтләр бүген халыкка милли проектлар кысаларында күрсәтелә, әмма социаль өлкәдә бу демография проекты дип беләбез. Бу турыда да әйтеп үтсәгез иде. Дөрестән дә менә безнең ил күләм проектлары, бигрәк тә демография проекты эшләп баргач, безнең тармакка төрле яңа технологиялар, төрле яңа проектлар килде. Алар арасында реабилитация проектлары, менталь инвалидлар өчен проектлар, балалар инвалидлар өчен, өлкән кешеләр озак вакытлы карау системасы дигән тормышка ашырылды һәм бүгенге көндә без бу проектлар белән бик нык эшлибез. Менә сез озак вакыт карау системасы дидегез, менә шуның кысаларында тормышка ашырыла торган берничә проект турында сөйләп китсәк әгәр. Дөрестән дә менә кызганычка каршы бит тормышта төрле вакыйгалар да була. Кемдер өлкән кешеләре инсульттан сынаннарысын тора да алмый, йөри алмый, һәм без аларны менә бу озак вакытлы карау системасына алабыз. Бүгенге көндә бу система аша, системада 6 меңнән артык кеше. Без аларга күбесенчә инвалидлар һәм ялгыз калган өлкән кешеләр, без аларга төрле ярдәм күрсәтәбез. Игә килеп, хезмәткәрләр, медицина хезмәткәрләре белән һәм аларга әтик сиделка хезмәте, кемгәдер 7 сәгать, кемгәдер 28 сәгать атнасына. Һәм бу менә сиделка дигән хезмәт ул бик актуаль һәм бигрәк тә чөнки бүгенге көндә бит шул гаиләдә шундый кеше бар икән, кемдер икенче кеше я баласы җә хатыны эшләми һәм менә без аларны дөрес карарга, ничек дөрес ашатырга, ничек дөрес утыртырга, шулай ук менә карау мәктәпләрендә өйрәтәбез. Шул карау мәктәпләре аркылы 3 меңнән артык туганнар узды. Шул менә өлкән кешеләрнең һәм инде әйтик аерым проект ул өлкән кешене гаиләгә, тәрбиягә ала. Әйе, менә сез узган очрашуларда әйткән идегез, ялгыз әби бабаларны гаиләгә урнаштыру дип. Бу проект әлдә гамәлдәме? 2017 елдан без бу проект буенча эшлибез һәм ул проект аша инде 200-дән артык өлкән кешеләр, ялгыз өлкән кешеләр, алар интернатка эләкмәде, алар гаиләгә эләкте. Алар өчен бу биологик шундый, туган тумачалар түгел дә, ул күбесенчә ниндидер күршеләр, аннарсын бу бер авылда яши торган кеше, авылдашлар. Чөнки безнең халыкта шундый, әйтик, традиция бардыр. Без ятим балаларны калдырмыйбыз һәм ялгыз өлкән бабаларыбызны
Үзебезне калдырмыйбыз, аны авылдышлар карый, туганнар булмаса да күршеләр карый. Һәм инде менә бу гаиләгә алу торган бабайларны алу торган әбиләрне, өлкән ялгыз калган әбиләрне гаиләгә алу ул интернатка альтернатива. Әйтик, без елга 30-32 шундый гаилә төзибез. Әйтик, 30-32 өлкән бабайларыбыз интернатка бармый, алар шул гаиләгә бара, ий җылысын күрәләр, балаларны күрәләр, алар өчен туган булмасалар да, алар инде бер гаилә булып яшиләр. Менә кайтавазлар бармы? Алар сезгә ниндидер канәгать сүзләр җиткереп торалармы? Ну, без менә дөрестән дә канәгать сүзләре бар. Менә без бит бирмибез өлкән кешене беренче эләккән гаиләгә. Алар психологик яктан да өлкән кешенең характеры да үзгәрә, һәм без аларны өйрәтәбез, һәм нинди гаилә аларны да мәктәпләр аша уздырабыз, ничек өлкән кеше белән сөйләшергә, аралашырга, ничек аны карарга, ниндидер отрицательные черты характера не видит. Характерларның тискәре яклары. Аларны ничек карарга, тискәре якларын кай вакытта күрмәскә дә кирәк. Дөрес, килешәм. Менә республика халкы тиешле социаль ярдәм чаралары турында кайдан белә ала? Моның өчен социаль яклау органнарына бару мәҗбүриме? Социаль яклау органнарында алар һәр районда эшли. Бүгенге көндә инде без цифровизациядә бик актив эшлибез, һәм безнең төрле хезмәтләр, социаль хезмәтләр, ташламалар, пособиялар, аларны электрон рәвештә алырга була, һәм бүгенге көндә кеше бөтен кәгазьләрне җыеп, ул бер заявление яза, электрон аша, почта, интернет аша җибәрә, һәм без 19 төрле системадан аның нинди гаилә хәле, кем белән яши, нинди квартирада, нинди керемнәре бар икән, һәм инде аның нинди статусы, инвалидмы, пенсионермы, күп балалы гаиләме, карап, шуны билгеләп, аңар ярдәм күрсәтәбез. Безнең республикабызда 50дән төрле ташламалар, пособиялар каралган, алар айрым инвалидлар өчен, өлкән кешеләр өчен, ветераннар өчен, күп балалы гаиләләр өчен. Эльмира ханым, без инде үзебезнең сорауларга туры җаваплар алдык. Шулай да бәйрәм уңаеннан безнең телевизор караучыларыбызга, коллегаларыгызга бәлки җылы сүзләр җиткерәсегез киләдер. Дөрестән дә минем коллегаларымны 9000дән артык кешене бу һөнәри бәйрәм белән тәбриклим, һәм безне Ходай Тәгалә шул эшкә сайлаган икән. Без бу эшне матур итеп, тигез итеп алып барабыз, чөнки беләбез, кемдер өчен ялгыз калган әбиләр, бабалар, инвалид балалар өчен без иң якын, иң ышанычлы кеше булып торабыз, һәм мин бөтен хезмәткәрләребезгә җан тынычлыгы, гаилә бәхете, сәламәтлек һәм эштә уңышлар телим. Эльмира Амировна, тулы җавапларыгыз һәм теләкләрегез өчен сезгә бик зур рәхмәт әйтеп саубуллашабыз. Буй сайлый беләсезме сез? Игътибар иткәнегез бармы? Салкынча, саф хисле хушбуйлар кышын бик кискен исле булып тоела. Җылы исләр җылы хисләр уята. Исләрне сиземләүебез дә һава температурасына бәйле икән. Хушбуй дөрес сайланган икән, тора-бара аның барлыгын үзең тоймый да башлыйсың. Чөнки ул табигый тән исе белән кушылып, безнең аерылмас өлешебезгә әверелә. Бу турыда онытырга ярамый. Шуңа күрә тәнгә артык хушбуй сибенү белән мавырга кирәкми. Менә хушбуйның тарихын белеп тору комачауламас. Эфирда кызык дөнья сәхифәсе сүзне Миләүшә Ризвановага бирәбез. Хуш, кадерле телевизор караучылары, ягымлы Айваз белән Шибәр Әдиләкәйдән эстафетаны алып, мин Миләүшә Ризванова сезне ихлас сәламлыйм һәм кызык дөнья сәхифәсенең исле чыгарылышын бик рәхәтләнеп башлап җибәрәм. Сез ничегрәк сибенәсез? Ассоциациялар һәм истәлекләр шлейфын калдыра торган, күзгә күренми торган, төрле хисләргә бирерлек итеп истертүче хуш истәндә назлырак ни булырга мөмкин? Мондый йогынтының сире нәрсәдә? Аларның үзенчәлекле законнары нинди? Сүзем әлбәттә исле май турында. Элек-электән кешеләр төрле хуш исләр, аларның көче һәм тәэсиренә игътибар иткәннәр. Иң беренче әлеге белемнәр шаманнар һәм төрле культларның башка вәкилләре тарафыннан үз йолалары өчен файдаланылган. Төрле исләр белән борынгы заманада ук бик еш кулланганнар, хәтта кешеләрне транска да керткәннәр. Хуш исләр, ясалма исләр тудыру һәм парфюмерияның үсеше, тарихы кешеләр эволюциясе белән тыгыз бәйләнгән. Парфюмерлар борынгы Мисырда ук барлыкка килгән дип санала.
Галимнәр исле май куллануны 2 юнәлешкә бүләләр. Беренчесе дини юлалар, төрле гыйбадәтләр кылу максаты белән. Мәсәлән, элекке Мисырда парларны кавыштыру өчен ароматик матдәләрне яндырганнар. Татлы хуш исләр яшьләрнең бер-беренә карата шын хисләрен уята дигән ышану да булган. Тәмәке төтенен киске һәм тәмсез исләр белән ул ышырда төрле явызларны, ачлыкны, бәхетсезлекләрне куркытканнар. Икенчесе, исле майны бүгенге көннәрдәге сыман беренче чиратта үз-үзеңә һәм тирә-яктагыларга ышар өчен тәнгә, киемгә сибү борынгы Мисырда ис ярдәмендә кешеләрнең социаль урыннарын да билгеләгәннәр. Мәсәлән, иң югары катлам үзенең элитарлыгын күрсәтү өчен ләлә исен кулланган. Бүген парфюмерия көнкүрешебездә аерым урын алып тора. Һәм парфюмерлар тарафыннан яңа исләр уйлап чыгарыла. Безнең көннәрдәге исле майга 100дән артык компонент кушылырга мөмкин. Әлбәттә, алар арасында чын табигать майлары кушып ясаганнары да еш очрый. Чыннан да, нәзакәтле, тәмле, хуш исләр килгән кеше яныннан китәсе дә килми. Ә исле май белән коенган кешедә ярак-тарак басып торасы килә. Ләкин анысы да булышмый. Шуңа күрә хуш исле булыйк. Исле май шамасын біліп сибик. Әдилә белән айваз исе килә, бигрәк тәмле. Мин сезнең белән сау булашам, киләсе очрашуларга кадәр. Бу көннәрдә Казан кунакханәләрендә урын юк. Һәм бу якынлашып килүче Сабан туе бәйрәме белән бәйле түгел. Бердә Казанда төрки халыкларының 16-нчы Нәүрүз халыкара театр фестивале матур гына ачылып китте. Менә шуның белән бәйле спектакльләр һәм фестиваль чаралары дәвам итә. Шул уңайдан кунакханәгә Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Гүзәл Шакированы чакырды. Гүзәл, исәнмесез? Исәнмесез. Бәйрәм белән дип әйтәсе килә, чөнки менә бу Нәүрүз фестивале ул инде артистлар өчен зур бәйрәм. Тамашачылар, артистлар өчен генә түгел, беренче чиратта тамашачылар өчен, чөнки үзең башка республикага, хәтта илгә барып карыйсың юк, үзләре киләләр. Син барып утырасың, ләкин билетлар юк. Менә бүген карап утырайдым. Минем әйтәм, үзбәк театрын күрәсе килгән иде. Юк билетлар. Миңа алса инде айвас янда барып керәчәксең, караячаксың. Һәм ким дигәндә менә хәзер Гүзәлдән сорап алачакбыз. Нәрсә, ничек? Гүзәл. Чыннан да ул зур бәйрәм дип әйтер идем. Менә быел 2023 ел ул милли мәдәният һәм милли традициялар елы дип игълан ителде бит инде. Менә беренчедән шушы елны Нәүрүз халыкара театр фестивален үткәрү, икенчедән ул быел Нәүрүз фестиваленә 25 ел, кичкенә генә юбилей, менә шушы ике зур вакыйга дип әйтер идем мин. Ул юкка гына түгелдер, шуңа күрә ул тагы да зур бәйрәм безнең барыбыз өчен дә. 30 спектакль уйналачак төрле мәйданчыкларда, Тинчурин театрында, Кариев театрында, Курчак театрында, Яш тамашачылар театрында, Рус театрында һәм шулай Камал сәхнәсендә, ике сәхнәдә, кече сәхнәдә һәм зур сәхнәдә спектакльләр уйналачак. Көненә 4-5 спектакль булачак. 5 июньнән башланып китте. Безнең Нәүрүз 11 июньгә кадәр барачак. Монда инде төрле илләр, Тыва, Якут, Кыргызстан, Казакстан, Дагестан, Чечня һәм башка бик күп илләрдән киләчәкләр. Менә быел без Нәүрүз фестивален Төньяк Кавказ театрына багышлыйбыз. Без һәр елны Нәүрүз фестивален төрле милли театрларга багышлыйбыз. Быел инде безнең Төньяк Кавказ театрына багышлана инде. Һәм Камал театры нинди спектакльне тәкъдим итә дип сорасам? Камал театры тәкъдим итә безнең ике яңа премьерабызны. Әмирхан Еникинең Рәшә спектакле, аның режиссеры Айдар Жаппаров һәм икенче премьера ул Фәрит Бекшентаев куелышында 9 июнь көнне Мөхаҗирләр, Булганчык еллар. Тулы эш бүлеге дә куелачакмы? 4 сәгатьлек спектакльдә куелачак. Тулысынча булачак, 2 антракт. Эш өлешедә күрсәтеләчәк. Менә шундый сорау, Гүзәл. Моны бит әле бу көннәрне биредәге җирле артистлар да бик зарыгып көтә, чөнки үзләре дә караштыргаларга ярата менә шундый спектакльләрне. Инде билгеләп куйган спектакльләр исә карарга өлгергән спектакльләр бармы? Әлбәттә караячакмын. Без бу бәйрәмне көтеп алабыз. Ни өчен? Чөнки бу тамашачылар өчен, килгән туристлар, кунаклар өчен генә түгел, безнең артистлар өчен дә бу бик мөһим. Чөнки
Biz үзара үзебезнең тәҗрибәбез белән дә уртаклашу, милли аһәң белән дә уртаклашу, менә шундыйдыр нидер үзара аралашу, якынаю тагы да, менә шуның өчен дә ул безгә бик кадерле бу бәйрәм. Әлбәттә барачакбыз. Нинди спектакльләрдә син инде менә нинди театрларына син күз атып торасың? Кайсыларына барасың килә? Чечен спектаклен карыйсым килә, Чечнядан килгән, шулай Тывадан килгән, Якутия. Менә алар нидер үзләренең темпераментлары белән аерылып тора, үзләренең миллилекләре белән. Менә шуңа күрә аларны бик көтәм һәм әлбәттә барачакмын. Һәм Рәшә спектакленә килсәк, менә аны карап өлгермәгән тамашачыларга бераз мәгълүмат җиткерик әле. Кем иҗат төркеме һәм сез анда нинди рольдә? Рәшә спектакле минем өчен аерым урын алып тора, ул минем күңелемдә, чөнки ул минем иң яраткан ролем. Айдар Жапаров бу спектакльне куйды, Рәшә спектаклен. Беренчедән ни өчен ул миңа кадерле? Бу әсәрне бит язган Әмирхан Еники. Ул безнең классик язучы. Мин аны бик яратам. Аның теле, аның үзенең ниндидер һәрбер образның ачуы бик менә аерылып тора башка язучыларга караганда. Һәм әлбәттә менә анда шушы Рәшә спектаклендә күрсәтелгән һәрбер күтәрелгән тема бүгенге көндә дә актуаль. Ни өчен дип әйтер идем, чөнки ул 1942-44 еллар вакыйгасы. Һәм әлбәттә ул бүгенге көндә дә анда күтәрелгән темалар актуаль. Мин анда тип рольне, Рәшидә ролен башкарам. Бер җөмлә белән генә әйтеп китәм шушы ролемне. Анда менә шушы Рәшидәне язган вакытта Әмирхан Еники шулай дип сүрәтләде бу Рәшидәне. Кешенең үзенә куйган бер бәясе бар. Менә шул бәядән ул бер кайчан да төшмәячәк. Менә Рәшидә ул шундый. Ике төрле мәхәббәт, ике төрле кеше. Менә шушы Рәшидә белән Зөфәр. Инде менә тамашачылар килгәч күрерләр, ни өчен ул Рәшә дип атала, нәрсә турында. Бу спектакльдә бик күп артистлар составында башкарыла бу спектакль, шуңа күрә. Менә премьера булды безнең декабрь көнне. Ярты ел бара бит инде. Барыбер менә әле һаман бик күп җылы сүзләр ишетәбез. Бик кызыклы, бик яхшы спектакль дип, җылы, шундый яхшы. Кайтаваз, тамашачыдан кайтаваз. Соңгы сорау, менә хәзер безнең итендә Камал театры сезон яба, шушы Нәүрүз белән кайчан әйләнеп кайтачаксыз? 23 июнь көнне Зәңгәршәл белән ябабыз сезонны. Аннан инде бераз ял итеп алабыз һәм август айында Алла берсә сезонны ачарга дип уйлыйбыз. Менә, шуңа күрә кадерле тамашачылар белән бик кыска вакытта гына аерылышып алгач, тагын күрешербез дигән. Шулай итеп, Манзара Тапшоның пәнҗешәмбе чыгарылышы ахырына якынлашты. Бигрәк тиз узайында атналар. Иртәгә җомга чыгарылышында карарга онытмагыз. Җомга вәгазендә ата-ананың балалар өчен үлге булуы, яшь буынның алардан үрнәк алуы турында сөйләнелер. Булат хәзрәт Мөбарәков вәгазе. Алмаз Әхмәтҗанов мөселман киемнәре дизайнеры. Мөселман бәндәсенең киеме дә ерактан күренеп, аерылып торырга тиеш дип саный ул. Сабыйның беренче тапкыр стоматологка баруы. Бу вакытта нинди сүзләр белән эш итәргә? Балада ни рәвешле ышаныч тудырырга? Яшь әниләр өчен безнең киңәшләр. Җәйнең матур җылы көннәренә алданып табыла. Шуңа куркынычсызлык кагыйдәләре турында онытмагыз. Балаларыбыз һәрвакыт күз алдында булсын. Су кыйнуларының да тәртибен истән чыгармагыз. Ямьле җәйнең яме үзебезнең кулларда. Аллаһ сакланганны саклармын дигән, шуңа үзебезнең һәм якыннарыбызның сәламәтлегенә дә игътибарлы булыйк. Сезнең белән Манзара Тапшуның иҗат төркеме һәм алып баручылары Әдилә Сәфәрова белән Айваз Садыров булды. Исән-имин булыгыз. Хушыгыз. Сабантуй атнасы Айваз инде быел